Аңа 42 яшь, ул Нурлатыбыз Нишкәбиле. Миләүшә Нуриева Нишкәбил 2013 республика конкурсының ярым финалында катнашып, Нурлатыбыз данын яклады. Һәм тормыш иптәше Рамил белән районның иң уңышлы гаиләсе исеменә лаек булдылар. Нишкәбил беренче чиратта гаилә бәйрәме. Шуңа да Миләүшә конкурска 9 кешедән торган команда белән бара. Жюри хөкеменә алар кунак каршылау дип аталган музыкаль театральләштерелгән тамаша тәкъдим итәләр. Гади концерт кына булмый ул. Җыр-бию аша Дустату Нуриевлар гаиләсе татар халкының кунакчыллыгы, гореф-гадәтләрен, милли йолаларын күрсәтергә тырышалар. Конкуренция бик көчле иде. Чөнки бик көчле хатын кызлар килгән иде конкурсантлар. Анда бит бер генә тема түгел, төрле өлкәдән темалар иде. Мәсәлән, грузин табынын әзерләде икән, ул грузинча бийде. Рус халкын икән, рус халкын биеп, җырлап күрсәтте. Мәсәлән, Сабан туйларын күрсәттеләр, аулагиләре. Темалары бик төрле, бик күңелле булды. Конкурста хатын-кызның матурлык шибәрлегеннән тыш уңганлыгы да бәяләнә. Шуңа да һәр катнашучы жюри әгъзасына өстәл әзерләргә тиеш була. Миләүшә ханым монда да үзенчәлек кертергә уйлый. Өстәлнең уртасына бисердән эшләнгән нәсел агачы, ә аның тирә-ягына татар халкының милли ризыкларын пешереп бара ул. Безнең тәм-томнарны ашап карамаган кеше калмады бугай. Кайберәүләр кат-кат килеп мактап китте ди Миләүшә ханым. Бу конкурс бия бик күп нәрсә бирде. Беренчедән балаларым, тормыш иптәшем, бөтенләй гаиләбез алдында ничектер үземә ышанычым артты. Һәм бу үземнең бик зур кызыксынучылыгым бар иде. Ничек булай кемнәр катнаша, ничек уза икән шундый конкурслар, менә шушыларны белеп кайттык, мәсәлән. Һәм алдагы көнгә дә, әгәр менә шушындай кызыксынучанлык бер күңелләргә бер кызыклара бер тәкъдим булса, инде хәзер каушамыйча үз-үзеңә ышаныч белән барырга дигән өмет уянды. Это обаятельная, очень красивая женщина. Миләүшә бик сөйкемле ханым, оста хуҗабикә, ярата һәм яраттыра белүче хатын-кыз. Уллары Раил белән Рәсим әни дип өзелеп торалар. Тормыш иптәше Рамил дә аңа һәр даим ярдәм итте. Очень хороший супруг, доброжелательный. Тугызынчы ел рәтән уздырылучы Нишкәбил конкурсында быел 33 район вәкиле катнашты. Миләүшә ханымның финалга чыгуы әле билгеле түгел, ләкин шулай да алтын Нишкәбил булудан өметен өзми ул.